Мәүлетен тыңлаучылар нинди дәрәҗәдә шуның кадәр әҗер савап алганнарын белсәгез иде, ди галимнәр әйтәләр. Чөнки без Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер сүзе бар. Шуны һичшиксез онытмаска тиешбез. Өммәтем әл-өммәти кәл-матар. Өммәтем яңгыр кебек ди. Яңгыр ява башлагач, кайсы тамчысы хәерле аның? Беренчесеме, соңгысымы ди. Сахабалар әйтәләр, белмибез, я Расулла. Менә мин дә белмим ди. Сез яңгырның беренче тамчылары, я сахабаларым. Кыямәт алдыннан булган минем өммәтем соңгы тамчылары ди. Ягъни без. Кайсысы тагын да хәерлерәк Аллаһ Тәгалә каршында мин әйтә алмыйм ди. Сез мине күреп аңларыгызны югалтып, югалтып дәрәҗәдәге иман китердегез. Аллаһ Субхана Тәгаләне күрмичә. Ләкин кыямәт алдыннан булган минем өммәтем ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Ни Аллаһ Тәгаләне күрмичә иман китерделәр, ни мине күрмичә иман китерделәр ди. Мине күрмичә иман китерү белән мине күреп иман китергәннәрнең аермасы зур, ди. Сезнең арагыздан булган 50 чыгарыгыз, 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 да, чыгарыгыз ашларны. Мине күрмичә иман китерүчеләр. Сезнең 50 сәхабәләрегезнең 50 әҗер савабын алыр ди. Үзләренең арасындагы 50 әҗер саваптыр ди. Юк, менә сезнең кебек сәхабәләр Абу Бәкр Ас-Сиддик, Гомәр ибн Хаттаб, Усман ибн Аффан, Галил Муртаза һәм шулай ук санап китә. Сезнең 50 сәхабәләр сезнең кебекләрдән ди. Шундыйлардан. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә дә насыйп итә. Бер ананың бер баласы була. Гел фәсәкатьтә, фысыклыкта, гөнаһта йөри. Шушы гел гөнаһ кыла, җафа чигә. Кичләрен җитүгә һәр көн аракы мәҗлесләре җыеп, әнисен чоланга җабып бикләп, иптәшләре белән типтерә торган була. Абу Тураб дигән олы әүлиялардан бер көнне бик шундый күңеленә бер нәрсә килә. Ниндидер бер шушы яши карьядә, шушы карьядә яши торган бер кардәшебез бик җафа чигә дип төшенә керә. Аллаһ Субхана Тәгаләдән бер илһам килә. Нәрсә булды икән дигәч, әнисе килә. Әй Расулуллаһ, әй Абу Тураб ди. Менә ди минем улым ди. Бик начар авыруга төште ди. Һә, бер гауга иште. Урамда иртә белән уянса. Бик каты бер гауга иште дә, нәрсә булды икән ди. Халык җыелышкан бу хатынның янына, өенә һәм чыгарып ыргыт моны тиреслеккә диләр. Теге урын өстенә төшкән. Бу кабахәтлек шуның кадәр фысыклык кылды. Шуның кадәр кабахәтлек кылды ди. Аракы мәҗлесләре эчеп, фахишәләр җыеп, төннәр буе типтерәдер иде. Әнисен чоланга бикләп куеп, әнисен мыскыл итеп, әнисенә сугып, шулай мыскыл итәдер иде. Менә шуңа күрә урын өстенә төште. Паралич сукты ди. Чыгарып ыргытыгыз ди, бөтен авыл халкы әйтә. Шуннан соң нишләргә инде ди. Әгәр дә ди тәүбә кылса, мин анарга дога кыла торган булам ди. Я Абу Тураб ди. Әгәр дә Аллаһ Субхана Тәгаләне гафу итсә, мин дә гафу итәрмен ди. Әгәр дә шушы килеш китсә, мин аны чыннан да чүплеккә чыгарып ыргытачакмын ди әнисе әйтә. Аллаһ Тәгаләдән җәяүле качкан бәндә булды улым ди. Шуннан соң әйдә керик әле ди. Керәләр дә Шушы улы ята. Абу Тураб, килдеңме ди. Бик каты дога кылган идем, Абу Тураб килсә иде яныма дип ди. Шушы эчкән малай иде. Ни өчен шулай кылдың ди, доганы ди. Шушы әүлияның каршында тәүбә кылыр идем, я Раббым, әгәр шуны китерсәң дип әйткән идем ди. Алайса мин килдем ди. Җылый-җылый тәүбә кыла, тәүбә насух кыла. Фәтүб илаллаһи тәүбәтән насухан. Тәүбә кылып, Аллаһ Субхану Тәгаләгә шулай тәүбә кылды да, һәм шуннан соң тәүбәләрен кабул итте. Бөтен халыкка чыгып, Абу Тураб әйтә, халыкка таралыгыз, бүтән тимәгез, ул тәүбә кылды. Хәзер Аллаһ Субхану Тәгаләнең хозурында, Аллаһ Субхану Тәгалә белән Ике арада ананың эше хәзер, ди. Озак тормас, ди. Алла Тәгалә озак тотмый мондыйларны. Шуннан соң Абу Тураб чыгып киткәч, Абу Тураб дигән сүз гарәпчәгә тәрҗемә иткәндә туфрак әтисе дигән сүз. Чөнки ул туфрак булып Алла Тәгаләгә гыйбадәт кылырга ярата торган булды. Туфрак кебек булсам иде шушы. Әтисе әнисенә әйтә, әнием ди, караваттан, ятактан төшер әле ди. Ятактан төшер дә ни өчен ди? Туфракка жатыйм әле ди. Ни өчен? Чөнки атабыз Адәм алейһиссәламны Аллаһ Тәгалә туфрактан яратты. Мин дә шушы туфракта аунап Аллаһ Тәгаләгә тагын бер тәүбә кылыйм әле. Тәсбихлар әйтим әле. Озак кына аунагач, җылый-җылый, кире яткыр хәзер ди. Кире яткыра да әнисе урынына шуннан соң Я Аллаһ дип, ла илаһ иллаллаһ дип җаны чыгып бу дөньядан китә. Шул көнне Абу Турабка төшенә керә әүлияга. Иң олы әүлияларымның, иң изге салихларымның, иң изге бәндәләремнең иң изгесе миңа кавышты, ди. Аның җеназасын син җу һәм аның җеназа намазын син укы, ди. Кем икән бу дип китсә, теге малайның тирәсендә, йортында җеназа билгеле була. Шуннан соң барып аны җуа, җеназасын укый. Бер заман юлда барганда, әле җуырга барганда, күрше кечкенә кызы, иң беренче барырга, җеназага җуырга дип барганда, кечкенә кызы чинап җылап уяна. Чини-чини җылый. Нәрсә булды, кызым, ди. Төшемдә бер абый керде, ди. Төшемдә берәү керде дә, әгәр дә син гомерең буе изге буласың килсә, менә яңа гына бер изге кеше вафат булды. Минем иң якыннарымның якыны. Шуның җеназасына бар, кызым, дип бер бабай кеше әйтте миңа, ди. Шуннан соң, әйдә, кызым, алайса киен, дип алып чыгып китте тәһарәтләндереп. Шуннан соң Күрше хатыны, карт хатын, Я, ди, Абу Тураб, ди, төшемдә, ди, менә шушы яңа вафат булып киткән шушы җегетнең җеназасына катылсаң, катнашсаң, бөтен гөнаһларың, элеккеге булган бөтен гөнаһларың гафу ителер, иң әүлиясенең әүлия вафат булды, дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи төшемә керде, ди. Урамнан чыгалар, бу хатын да монарга иярә, күрше урамнан да ирләр, кара әле, без бер төш күрдек, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи төшкә керде. Әгәр дә гөнаһларыгыз гафу ителергә теләсә, менә шушының җеназасына барыгыз, катнашыгыз дип Аллаһ субхана тәгаләдән шушындый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи җибәреп бер төш кертте ди. Бик каты бихисап кеше күп җыела, шул ук бер төш кергән була. Шуннан соң Абу Тураб рахматуллаһи галәйһи бик тә галим кеше. Фикх гыйлемендә дә, тәфсирләр гыйлемендә дә, хәдис гыйлемендә дә бик олы дәрәҗәдәге шушындый кеше. Менә күрдегезме ди. Аллаһ субхана тәгаләнең изгесен, әүлиясын нинди дәрәҗәдә булганын. Белмибез ки, гомеребез буе әллә нинди дәрәҗәдә гыйбадәт кылырбыз да, Алла сакласын, кяфер булып китәрбез. Гомере буе фасакатта йөргән кеше, әнә Алла субхана тәгалә каршында тәүбә насух кылды, тәүбәсен кабул итте дә, иң изгеләрнең изгесе, иң әүлияларның әүлиясы, шуның җеназасын зиярат итсәгез, Шуның җеназасын озата барсагыз, шушы җеназага катнашкан бөтен кешенең гөнаһларын гафу итәм дип Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи төшкә керә. Күпме кешеләрнең. Шуңа күрә тәүбә кылып, һәрдаим Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә тәүбә насыйп кылып, һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә тәһлилләребезне әйтеп, салаватларыбызны әйтеп, һәрдаим телебездә, күңелебездә булырга тиеш. Шушында килүебез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хөрмәт итү, Төрле-төрле наданлык белән төрле-төрле сүзләр сөйлиләр, әлбәттә. Пәйгамбәребез саллаллаһу мәүлете булмаган, тегеләй болай булмаган. Менә хәзрәт сөйләде бая. Ул вакытта сәхабәләр заманында булмаган тегеләй болай дип әйткән сүзгә сәхабәләргә көн саен Мөхәммәд саллаллаһу алейһи күргәч, шушылай аның тирәсендә гел җыелышып, гел җыелышып, әнә хәтта туалетка кереп киткәндә дә туалет ишек төбендә басып торып, аны көтеп торалар, толпа-толпа, грух-грух. Һәрвакыт көн саен мәҗлесе. Мәүледе. Үзе үткәрмәде дигәнгә мин ураза тотам ди. Э, дүшәмбе көн һәм пәнҗешәмбе көн. Ни өчен дүшәмбе көн ураза тотасың дигәч, минем туган көнем ул ди. Атна саен үткәрәм мин ди. Ураза белән кабул каршы алам туган көнемне дип. Инде пәнҗешәмбе көн Аллаһ Тәгалә хозурына атналык отчетларыбыз менә фәрештәләр югары җәләләткә күтәрәләр. Шул вакытта отчетларыбыз, хисапларыбыз хәерле булсын дип ураза тотам. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи шулай ук ул вафат булыр алдыннан өммәте белән ничек генә кызыксынганы, ике-өч тапкыр тәһарәт ал дип тора. Я, Гайшә, тәһарәт алдыр дип торып аякка баса да, ишек төбенә килә дә аңын җуеп җыгыла. Тагын яңадан айган гына килә, тагын тәһарәт ал дип, тагын булмый инде ди. Чыгарып бастыралар, ишектән ачып, Әбу Бәкр Сиддик имам булып укыта торган була. Җылмаеп, Аллага шөкер, өммәтем гыйбадәттә икән, ди, Аллага шөкер, шуны күрергә насыйп, ди. Хәзер күңелем тыныч, ди. Күңелем тыныч, ди. Нинди генә юридуна ан ютфия нураллаһи би афваһихим. Аллаһ Тәгаләнең шушы нурын үзләренең пычрак авызлары белән сүндермәкче булалар, ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Аллаһу мутимма нураху вәләү кәрихәл кафирун. Аллаһ Тәгалә нурын җиткерүдән туктамас. Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәте кыямәткәчә кадәр дәвам итәчәк. Кайбер сахаба, кайбер пәйгамбәрләр ислам пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи өммәтендә булачаклар. Мәсих Дәҗҗал чыкканнан соң Мәһди аның белән сугыша башлагач, җиңә алмагач, Аллаһ Субхана Тәгалә Мәсих Гайсаны җибәрә. Икенче кат күктә бүгенге көндә тере рәвештә Аллаһ Субхана Тәгаләнең хозурында яши. Шуңа күрә икәү күктә, икәү җирдә кыямәткәчә кадәр тереләр бар дип ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи юкка гына әйтми. Хызыр һәм Ильяс алейһиссәлам җир йөзендә булсалар, Идрис галәйһиссәлам белән Гайсә галәйһиссәлам күктә. Дүрт тере, кыямәткәчә кадәр булган дүрт тере. Менә шул иңгәч Пәйгамбәребез саллаллаһу өммәтенә кушылачак Гайсә галәйһиссәлам. Иман китерәчәк. Мөхәммәд саллаллаһу шушы өммәтеннән булачак, безнең өммәтебездән булачак. Муса галәйһиссәлам да менә хәзрәт сөйләде, вәгазендә әйтеп үтте. Аллаһ Тәгаләгә, чөнки Кәлимуллаһ, Муса галәйһиссәлам бер туктаусыз Аллаһ Тәгалә белән бер туктаусыз дип әйтик инде, бик еш сөйләшә торган була. Һәм шул вакытта да, я Раббым, ди. Кем җәннәткә беренче керә дигәч, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди, минем хәбибем. Әй Раббым, мине дә Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтеннән кылсаң икән, ди. Булды, синең теләгеңне кабул иттем, ди, ләкин өммәте тулысынча кереп беткәч, иң соңгысы булып, иң соңгысы булып син керерсең, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә җәннәткә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи өммәтеннән булып Муса галәйһиссәлам иң соңгысы булып керә. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тәгалә Бәни Исраил һәм Муса турындагы риваятларны бихисап бик күп, күп Коръәндә тәкрарлый. Чөнки Муса белән без бик якын, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә. Әнә Гашура көненең уразасын тоту хәдисендә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу сыйфатларын әйтеп бетергез. Әйтеп бетергесез. Инсаниятнең кешелек сыйфатының иң югары ноктасы. Безнең тел белән бүгенге көндәге тел белән әйткәндә цивилизация иң югары ноктасына җиткән, алгарышның иң югары ноктасында булган иң югары дәрәҗәдәге кеше. Цивилизациянең иң югары кешесенең иң югары дәрәҗәсендәге. Аннан соң андый кеше була алмый. Андый кеше була алмый. Ни өчен? Алла Тәгалә хәбибем диде, сөеклем диде. Ибраһим галәйһиссәламны хәлилем диде. Дустым диде. Гайсә галәйһиссәламны рухым диде. Рухымнан аны тергездем диде. Адәм галәйһиссәламны кебек. Муса галәйһиссәламны сүзчем диде, ягъни кәлимуллаһ диде, сөйләшүчем диде. Ләкин пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи хәбибем, сөеклем диде. Шуңа күрә без дә Аллаһ Тәгаләгә күңелебезне мәхәббәт белән юнәлтәбез. Тәкъвалык та әнә Җегетләр үзләренең кызлары яки кызлар үзләренең җегетләре ташламасын дип, миннән йөз йөрмәсен иде, мине яратудан туктамасын иде, туктамасын иде дип ничек куркалар, куркабыз, курыктык яшь вакытта. Әнә бу да шулай ук дин исламда да. Аллаһ Тәгалә үзенең мәхәббәтен бездән алмасын иде. Безне яратуыннан туктамасын иде. Аллаһ Тәгалә бездән йөзен бормасын иде. Һаман, һаман безгә мәхәббәтле назары белән, мәхәббәтле карашы белән безгә караса иде дип. Менә шушы тәкъвалык, менә шушы курку дигән төшенчә була. Шушы курку була. Аллаһ Тәгалә безне ташлар дип курку. Аллаһ Тәгалә безгә карамас дип курку кыямәт мәйданында. Пәйгамбәр алейһиссәлам бер кыйссасы бар ул. Касыйда инде, әмма Хараҗар Расул дип башлана инде гарәпчә ул. Мин ямин вахид, мин ямин ахади. Ягъни бер көннәрдә Пәйгамбәребез саллаллаху урамга чыкты да, урамда балалар арасыннан үтеп барганда бөтен балалар уйнап торалар иде ди. Менә әле абыстай да ул ятимнәр турында әйткәндә шул ук. Һәм бер бала үксеп җылап торадыр иде. Читтә. Нишләп җылап торасың, кыйнадылармы әллә ди. Юк ди. Ник шатланмыйсың? Шатланырлык нәрсәм юк ди. Әтием дә юк, әнием дә юк ди. Ятимен мин ди. Эй, борчылма, мин дә ятим ди. Бер дә борчылма, мин дә ятим ди Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтә. Әгәр теләсәң, мин синең әтиең булам. Өмми Гайшә радиаллаһу тәгалә ганһа синең әниең була, ризамысың? Бик каты риза, бик каты риза ди. Шуннан соң һәр вакытта урамга чыкканда, кем улы син дигәч, мин Мөхәммәднең саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең улы. Әниең кем син дигәч, Өмми Гайшә радиаллаһу тәгалә ганһа дип. Минем әнием ул дип, минем әнием бар, минем әтием бар дип. Шулай сөйләп йөри торган була. Әйт, мине әти дип әйт. Гайшәне әни дип әйт. Менә шул бер касыйдәсе бар. Пәйгамбәребез саллаллаху кешелеклек ягыннан да. Нинди генә сыйфатларын карасак та, ятимнәр ягыннан булсын, аралашу булсын, дошманнарына карата булсын. Бүгенге көндә әйтәләр дә, ул сугышкан, тегеләй, болай дип тә. Илен яклаган ул. Тик томалдан сугышмаган. Беркем дә искә алмый Мәдинәдә устав төзегәнне. Мәдинәдә Коръәнгә таянып җәмгыятьне төземи. Устав буенча төзи. Яһүдиләр, сез законнарыгызны китерегез, христианнар законнарыгызны китерегез, мөшрикләр законнарыгызны китерегез, утка табынучылар законнарыгызны китерегез, шуны карыйлар, бөтен законнарны кертеп, устав төзиләр. Мәдинә шәһәренең уставы. Шушы устав буенча яшиләр озак еллар. Пәйгамбәрбез саллаллаху вафат булганчыга кадәр. Тагын бер Мәдинәдә бер хәерче була. Дүрт юлның чатында басып тора, һәр вакыт хәер теләнеп тора торган була. Хәер биргән кешегә, һәр кешегә дә Мухаммәдкә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ышана күрмәгез. Ул бер Начар кеше, ул адаштыра сезне. Ул бер сектант, анарга иярә күрмәгез. Ул ата-бабалар юлыннан адаштыра, бик кабахәт кеше, дип, һәр көнне шулай такрарлап тора, һәрбер хәер, хәер биргән кешегә. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи көн саен шуңа хәер бирә торган була. Килә дә, Хәер бирә. Теге инде Пәйгамбәрбез саллаллаху каршында аны барырга Пәйгамбәр Мөхәммәдкә иярмә, тагы да син бик әйбәт кеше, син бик йомшак күңелле кеше, ләкин хәрәп кенә була күрмә шул Мөхәммәдкә ияреп дип Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейһи сөйли торган була. Вафат булганнан соң Әбу Бәкр Сиддик Әбу Бәкр Сиддик нинди йомшак кеше. Шул кадәр Пәйгамбәрбез саллаллаху нинди эшләре калды икән дип Ә, бер хәерчегә көн саен хәер илтә иде дип. Бу да хәер алып барып илтә дә Син кем ди? Ә, син килдеңме ди? Юк ди, мин башка кеше ди. Ә, менә миңа шушы вакытта һәр көнне ди бер кеше китерә ди, ризык ди, бик каты йомшак күңелле ди. Шул кадәр инде йомшак, ул кайбер вакытта минем өсләремдәге теге бетләремне дә сугып төшерә, кортларымны да, кырмыскаларны да сугып нитә, э, чистарта. Шушында миңа э, ашарга да бирә, бик кат йомшак сүзләр сөйли. Ә беләсеңме, кем иде ул ди? Әбу Бәкр Сиддик. Кем ди? Син адашырсыз аңа иярмә дип сөйләп торган Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе иде ди. Ах! дип җыгылып җиргә хушын җуя. Аңсыз. Тәгәри-тәгәри җылый. Мин, алай булса, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең иң беренче иярченнәреннән, сәхабәләреннән булсам, иман китерсәм, булар микән, ди. Сәхабә була алмыйсың инде, ди. Ул вафат, ди. Ләкин мөэмин мөселман була аласың дип иман китерә. Ягъни шундый дәрәҗәдәге кеше. Аллаһ субхана ва тәгалә безгә дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен шулай торырга насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә шушы ризыкларны пешерүчеләргә, шушында килгән мәүлидне тыңларга дип, Ерактан, якыннан килгән кардәшләребезгә, һәрберебезгә, укучыларга да, тыңлаучыларга да, һәрберебезгә дә Аллаһ Субхану Тәгалә үзенең рәхмәтләрен, нигъмәт хәсәнәтләрен насыйп итсен. Ризыкларыбызны мул кылсын, күңелләребезгә мәгърифәт нурлары салып, күңелләребезне яктыртып, Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый бер куллары булып, ахыр сулышларыбызга кадәр адашмый, саташмый һидаяттә булуыбызны насыйп итеп, Аллаһ Субхану Тәгаләнең тугры куллары булуыбызны насыйп итсен. الحمد لله الذي أطعمنا وسقنا وجعلنا مسلمين. اللهم اجعل دولتنا قائما، نعمتنا دائما، أولادنا عالما، ولا تسلط علينا العدو. Аллаһымма, шушы ризыкларың өчен мәңге шөкрана кылабыз. Шушы ризыкларны пешерүчеләргә, шушы ризыклардан тәмләүчеләргә, һәммәбезгә дә, Аллаһымма Раббана, шушы өстәлгә үзенең өлешләрен кертүчеләргә, һәммәбезгә дә, я Раббым, Мөхәммәд саллаллаһу шушы бер мәҗлесенә, Аллаһымма Раббана, шушы өлешләрен керткән кебек, я Раббым, үзләренә дә, һәммәсенә дә шушылай, я Раббым, аларга нигъмәтләндер, һәммәбезгә дә нигъмәтләндер, һәммәбезгә дә, я Раббым. Һәрберебезнең дә хакыйкый үзеңнең сөекле кулларыңнан булуыбызны насыйп ит. Җәннәтел әгълада синең йөзеңне, дидарыңны күрүебезне насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азабан.